Әшираттағы сюжетіміз ұста қолы замандашыбыз турында. Краснодарда да, Дуна ярында да түгел, башқалабызның дәрвишлер бистесінде яшәүші ир-ат бақшасында yüzім үстірі. Сыңлап шешек туына да қарамастан, жилек хәтті татлы шәрәп ясырға да жете. Оңан бақшашының хызмә жемішлерін хәбәрші көріп қайтты. Леонтий Иванович 13 жерде 50-ден артық сортлы езім үстірі. Әр сорт езімнің өз үлгіру шыры бар. Этого сорта? Менә бу сортның үсү сезоны 140 кен, монысыныкы 105 кен. Сез аны авыз итеп карагыз, ул татлы, тәмле. Монысы әлегә өлгермәгән. Быел һава шартлары еземнең чәчәк ату вакытын 1 айга сыңартты. Шуңа да карамастан бакчачы мул уңыш җыя алган. Цветение началось у нас на месяц позже. Еземнең чәчәк ату вакыты бездә 1 айга сыңарды. Бу бөтен Россия буенча шулай. Леонтий Иванович яңа сортларны сынап карарга тели, ләкин моның өчен урын җитми. Өстәвенә олы яшьтә инде 87-не тутырган. Ул езем үстерү буенча еллар буена туплаган тәҗрибәсе белән дә бик теләп уртаклаша. Шәкертләрем мине күп яктан узып китте. Белемнәре буенча гына түгел, хәзер аларның мөмкинлекләре дә зур. Леонтий Ивановичның бакчасы көньяк плантацияләре белән көндәшлек итә алмаса да, туганнарын һәм якыннарын куактан яңа изеп алынган езем үзе ясаган шәрәп белән сыйлый ала. Фанис Мөхәммәтов, Нәргиз Фәйзуллаева, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары.